Зейде махсус харби операция зонасына 55 һәм 56 гуманитар йөкне озату чарасы. Җитәкчеләр, волонтерлар, бу эшкә битараф булмаган һәркем азатлык китерүче солдат һәйкәле янына җыелды. Бу юлы 2 йөк машинасы юлга кузгала. Гуманитар йөккә җылы кием, генератор, буржуйкалар, көнкүреш кирәк яраклары, азык-төлек, шәхси гигиена әйберләре кергән. Шулай ук хәрбиләргә машиналар, мотоцикл җибәрәбез ди район башлыгы. Сегодня на линии фронта находится более 500 наших земляков. Они сражаются на самых ответственных участках по всей линии фронта. Пожелаем нашим ребятам своевременно, благополучно довести. Район халкы, олысы кешесе барлык оешмалар, хезмәт коллективлары, авыл җирлекләре, эшмәкәрләр СВОдагы егетләргә кирәкле әйберләр җыюда үзелешләрен кертә. Йөк төялгән машиналар ерак юлга кузгалды. Райондашлар изге теләкләр юллап озатып калды. Адилә Брханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.